Көннәр аяз, күктә олсу, нур сибеп кояш килә. Җиргә тама көмеш тамчы, сагынып көткән яз килә, дуслар. Сәлам, сәлам, сезгә йөрәгем түреннән җылы, нурлы язгы сәламнарны юллыйм. Һәм барыгызны да телевизор экраннары каршына якынрак чакырып калам. Әйе, киләле монда, әйдә утыр, эшләреңне ташлап тор. Бераз аралашып яңа клиплар күзәтеп алыйк әле. Бүген сезне, дуслар, лаеклы хит тапшыруның март ае катнашучылары белән таныштырачакмын. Алар барлыгы 10 катнашучы, 10 клип. Һәр кайсы сезнең игътибарга, сезнең лайкларга лаек. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан.тв сайтында лайклы хит бүлегенә кереп тавыш бирә аласыз. Тавышлар көн сайын кабул ителә. Әйдәгез, башлыйк әле. Илгизәр Исламов әнкәй җырын башкара. Җырчының әнисе Нурсафа апа Актаныш районы Зөбәер авылында яшәгән. Гомер буе колхозда эшләгән. Һәм менә бу җыр аның якты истәлегенә дуга булып ирешсен иде ди җырчы. Хәзер, дуслар, клип. Сыйық тұман сырған, талар шылған, сағыз ішіне. Әнекәй бүгін никтер ойға шылған, құтырып яппаны да мешіне. Әнекәй бүгін никтер ойға шылған, құтырып яппаны да мешіне.
Хит парадыбызда популяр жыршы, доцент, 3 бала әрисе, минем якташым, Венера Шәймиева катнаша туганнар. Менә бит Венера Instagram сәхифәсен эчтәлекле постлар белән кызыклы итеп алып бара. Күптән түгел ул гаиләсе белән чит илдә ял итеп кайткан. Мин сәяхәт илен сайлыйм. Ирем хакын түлиде җырчы. Менә ичмасам акыллы хатын, хәзер клип дуслар. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булыр. Җан ярала йөрәк астында. Һәр сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Мең сәбәптән тора авыр тормыш, язмышларны чикли ялгышлар. Саклана күр зинһар зур ялгышта. Синең кулда яңа язмыш бар. Һәрбер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Илаһи нур иңәр күңелеңә, сабыйыңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын саклар сезне гомер буена. Һәрбер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Һәрбер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыйыңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Язның 1 көнендә, 1 мартта Гөлфия Шәвәлиеваның туган көне булып узды.
Мәйдан каналында эшләүче барлык хезмәткәрләр исеменнән Гөлфия ханымны туган көне белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, ак бәхетләр, иҗади уңышлар телибез. Гөлфия Шәвәлиева башкаруындагы «Кайтыйк дустым яшь чакларга» исемле җырны тыңлап үтик әле. Яшьлегемә бик яш кайтам, чырдалып моңнарына. Иркәм белән атлап үтәм, мәхәббәт юлларыннан. Кайтыйк дустым яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Чакларга бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Яшьлегемә бик яш кайтам, анда безне көтәләр. Онытылмас мәхәббәтем, нурга күмгән саф хисләр. Кайтыйк дустым яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк дустым яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Яшьлегемә бик яш кайтам, кичке уеннарына. Таңга кадәр җырлашабыз, хушлык баяннарына. Кайтыйк дустым яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк дустым яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк дустым яшь чакларга. Даими кунагыбыз Азат Фазлыев кабат студиябызга рәхим итте дуслар. Сәлам Азат, ти менә бер күрше булган. Ай. Ну загар синдә малай мине әйтеп, субханалла. Ничек соң сәяхәтләр ничек? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Исән сабана кайтыштык. Нәрсәсе белән истә калды? Сәяхәт һәрвакыт әйбәт. Нәрсәсе белән истә калды? Барганда самолетны отмен әйттеләр әйбәт. Шуның белән истә калган булса, анда баргач инде ял итү белән рәхәт. Теге онытылды булган проблемалар шулай бит? Ай, булган проблема онытылды. Шуңа күрә инде рәхәтләнеп ял инде. Шулай, ял инде ул. Эх, Алла берсә бездә барырбыз әле. Күпме сәгать очырганда Азат? Күпме сәгать? Мәскәүдән 9 сәгать, аннан соң тагын 1 сәгать, аннан соң тагын катерда 12 сәгатьләргә чыгам. 12-13. Мин Абхазиягә гына барып кайтырмын дип уйлап утырам әле хәзер. Менә мондый сүзләрдән соң.
Ну, суы чистай инде, малай, рәхәт инде, шулай бит. Кым, рәхәт, жылы, ісі. Яра, реклама ясап тормыйбыз, алга таба атлыйбыз, яңа проектлар. Була, алла берсе шулай бит. Яңа проектлар булачак, алла берсе иҗат итәбез, яңа җырлар. Менә. Деген нәрсә әйтим, мәгънәле җырлар. Бу көннәрдә генә бик күп җырлар эшләп ятабыз. Сольник программада эшлим. Әйткән идегез, көз айларында алла берсе яңа программа белән чыгасыз. Яңа программа белән чыгабыз әйе. Әзерлектәр. Асу әйтә инде. Сольнида җырлады, мин хәзер бебей булаштым, әзрәк бебей белән дә була мәле дип шуңа Яңа клипларда күрсез Сольни башкаларда. Ой, авыр булыр ул үзеңә генә аннары концертлар куеп йөрүм әйтәм, асы булмаса, шулай. Юк инде концертлар дип, күңел өчен. Күңел сырый. Күңелне басып алыр өчен. Инстаграмда артистларның, коллегаларның сезнең концертларны күрәсең дә. Эх, җырлыйсы килә бит. Барып кайтасы килә, бер кая дип. Берәр авылга булса да бер концерт куеп кайтасы килә. Шунда күңелне басасы килә. Сәхнәдә торган кеше генә аңлый ул әйберне, ул бит гел тартып тора сәхнәгә дип. 23 февраль булып узды. Узган бәйрәмнәр белән брат дип әйтик әле. 20 мин бәйрәм юк. 23 Алсуның туган көне. Ну, шулай да бүләк итмәдемни бер бүләктә. Юк инде, үзе бүләк инде. Алсу, ничегендә Үзем бүләк мен диде шуны. Аллаһ бер. Нәрсә әйтем инде? Кайгыны уртаклашам. Юк инде. Юк, алай ярамый. Яра, шайру монда гына булып калсын. Нинди бүләкләр әзерлисең? Берәр менә иң зур бүләк ясаган булдымы әле Алсуга? Хәзер күпме ничә ел бергә яшисез? Алсу инде яши башлаган бу ел 14 ел була, 1 декабрьдә алып бирсә. Субханалла. 14 ел. Иң зур бүләк дип инде, шул мен әйтәм үзем бүләк дип. Алай бүләкләргә, аны бүләкләр сырам юк. Кай уйламаганда гына. гына Сорамый. 9 булгач аннар кайфларын күрсәтеп алалар. Әйе, теге 8. Юк, мен бер нәрсә кирәкми. Юк, Бер нәрсә дә бүләк итмәдек диye. 9 көн эшләшмиләр алар бераз. Унысы көннән артыган эшләшмиләр. Ул бер әзрәк эшләшеп китәргә булырга мөмкин. Әйе. Бәхеттән яхшы булса дип әйтәм инде менә шул. Инде әйт әле, Азат, 2 егет бастыргач кызларыбызны әлеге бәйрәм белән котлап алыйк әле син белән. Әйдә, син башлыйсың. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, хөрмәтле кадерле кешеләребез дип әйтәсем килә. Барысына шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Нәрсә дисәк тә, тормышыбыз сез матур булмас иде. Дигән нәрсә әйтәм, үзеңне ялгыз ир ул барбер хатын-кыз кырында булырга тиеш. Сез гаиләдә булмый, сез балалардан да, балалар да булмый бит. Сез дөньябызның иң кадерле кешеләре, шуңа күрә кадерле булып, яраткан кешеләребез булып, хөрмәтле кешеләребез булып, матур итеп бергә яшәгән насыйп булсын. Азат барлык сүзләрне әйтеп бетерде. Мин кушылып кына куям һәм әйтәм, хөрмәтле гүзәл затларыбыз, халыкара хатын-кызлар көне белән сезне чын күңелдән тәбрик итәм. Һәм клипка күчәбез. Әйдә, Азат. Шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яшидә яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яшидә яратып. Яшь вакытлар ике түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә тереп, икәү бәйләп куйсак. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яшидә яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең,
шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берегенә бит о яшь вакыт, яшигән яратып. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берегенә бит о яшь вакыт, яшигән яратып. Берегенә бит о яшь вакыт, яшигән яратып, яшигән яратып. Алга табатлап Фәрит Мифтаховның «Кызлар, ханымнар» җырына күчәбез. Фәрит Фаизович репертуарында шуннан да төрле жанрдагы җырлар бар. Соңгы постына күз салсак, матур сүзләр белән кыш белән саубулашкан. Киләсе атнада ул безгә кунакка киләм дип вәгъдә бирде. Алдагы очрашларга кадәр дип клипка күчәбез. Тормышны бизи кызлар, ханымнар, гомер юлдашы таныш чалымнар. Хөрмәтем чиксез җырларым сезгә, яшик аңлашып яратып бергә. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Кызларны аңлыйм, аңладым, өмірлік ярны бірне сайладым. Кызларым туды мәхәббәт тулы, яшибез сөйеп пар йөрәк булып. Яратып кына карый күзләрем, гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Кызлар, ханымнар, без сезгә терәк, хөрмәтләп кенә тибә гел йөрәк. Нурлы йөзегез безне күргәндә, гел бергә булыйк күрләр менгәндә. Яратып кына карый күзләрем,
Гел әйтәм шуңа матур сүзләрем Хатын кыз дигән нурлы фәрештә Дуста киңәше миңа хәрештә Безгә ышана кызлар ханымнар Узата бара таныш чалымнар Айгөл Закиржанованы нәрсә илһамландыра, елмайта яки моңайта ала дип уйлыйсыз? Айгөл спектакль караса, күңеле бушап, иңеннән авыр йөк төшкәндәй була икән. Спектакль карау күңелемә тынычлык һәм шул ук вакытта алга омтылыш бирә. Жанны рәхәт хис белән ала ди җырчы. Иҗат кешесе шундый нечкә күңелле була инде ул, дуслар. Yakın alma diye kişi Kimi gayipli ağır sözleri söylegenge Yüreğime ağır alam canıma yıllay Rahat tügün gazaplanıp yürgende Ağır yakşı bulup alılarım Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hangicer kadar Ağır yılamış yapaldıları Yılamazsan taş yürekli diye kişi Göz yaşımını көрсетуім sizgeniге Buruşularım yüreğimde urun aldıgan Garur başım nigeli tübeni Ağır yakşı bulup aldılarım Duruyudan kişi bulup arılarım Beni jitseler yüreğine hangicer kadar Ağır yılamış yapaldılarım Şaklarda şüler diye minnik kişi Şüler bulup kalı kirek bu dünyada Üz köyüne yaşa kuan tutunmazlar En yakşısı şüler bulup kaldığımda Ağır yakşı bulup kaldılarım Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hangicer kadar Ağır yılamış yapaldılarım Ağır yakşı bulup kaldılarım Duruyudan kişi bulup varuları Beni jitseler yüreğine hangicer kadar Ağır yılamış yapaldılarım Beni jitseler yüreğine hangicer kadar Ağır yılamış yapaldılarım
Лилия Вахитова хит-парадта күрешүләр көтәм җыры белән катнашам. Җырның сүзләрен һөнәре буенча табиб булган Флория Терегулова иҗат иткән. Без якыннан таныш түгел идек. Ул миңа интернет аша берничә текст җибәрде. Барысына да бик җиңел генә көйләр язылды ди Лилия Вахитова. Шулай. Gülüştüm suyu sırlarını Dalgınına isken jil bilen Jiller fina ofra Jikirgendir ofra Sağışlarım kayıttı jil bilen Siken ofra jiller Minim sırlarını Sokmaklarda sonra yokra Sağışlar daralsın bizlere Antılıplar tınlayım her şok Kuşlar jırın hayran kalıp ağlar tavşına Uşılığandır ofru sina Eydir sizler nazlar bulup kuşlar tavşına Siken ofru jiller Minem sırlarını Sokmaklarla sonra yokra Yanımda hamam Görüşürler güden Savaşlar daralsın bizlere Sokmaklarda sonra yokra Yanımda hamam Görüşürler güden Savaşlar daralsın bizlere Salmakına otlap gözlerine girem Dire yokta sarı yaprak Sağırgına gitem Sağışka uğralıp Dinivine sinin minirken Sivken okra jiller Minim sırlarımdı Sokmaklarda sarı yaprak Güydem, sağışlar daralsın bizlere Siken okra jiller, minim sırlarını Sokmaklarda sarı yokra Yanımda hamam, görüşürler güydem Sağışlar daralsın bizlere Yanımda hamam, görüşürler güydem Sağışlar daralsın bizlere Sağışlar daralsın bizlere Sağışlar daralsın bizlere Ринаш Жигабов Алпарым дигән җыр башкара. Алпар ул Татарстанның Әлки районында урнашкан татар авылы. Ринас шушы авылда туып үскән җырчы. Туган яклары бик сагындыра, тик кызганыч еш кайтып булмый ди Ринас. Туган нигезгә кайтырга вакыт табыгыз. Туган авылыгызны онытып бетермәгез.
газиз туған жерім, сен хаманда көңіл түрінеді. Жәйлер жетсе бұлын туғайларын, гүл шешеклер білен көмілі. Суың тәмілі, урман қырың емлі, туып өскен жерім алпарым. Dünya güzel, көпме иллер көрдім, сеннен güzel жерлер тапмадым. Гүріле баққан ауыл ортасынан, шермешенде өстек қиянып. Қайшан қайтсақ ауылым қаршы ала, әнкей кебек ашып бұянып. Суың тәмілі, урман қырың емлі, туып өскен жерім алпарым. Dünya gezip, көпме иллер көрдім, сеннен güzel жерлер тапмадым. Туғаннар болып яши, шатлық сағышларда гүл бірге. Олпарлылар үшчен болған дейіп, сықланып қарайлар бит бізге. Суың тәмілі, урман қырың емлі, туып өскен жерім алпарым. Dünya gezip, көпме иллер көрдім, сеннен güzel жерлер тапмадым. Данлы алпар нәсілінен бит біз, юғалмабыз қая барсақ та. Туған яқны ұнатмабыз хеште, патша сарайында тұрсақ та. Суың тәмілі, урман қырың емлі, туып өскен жерім алпарым. Dünya gezip, көпме иллер көрдім, сеннен güzel жерлер тапмадым. Dünya gezip, көпме иллер көрдім, сеннен güzel жерлер тапмадым. Суың тәмілі, урман қырың емлі, туып өскен жерім алпарым. Dünya gezip, көпме иллер көрдім, сеннен güzel жерлер тапмадым. Лайклы хитта қабат, сіз яратып білгірген Ренессанс оркестрі, Бұ күнлерде қызлар ғажайып күргәзмә ашқан. Музыкаль сәнгать күргәзмәнең исеме туганнар истә калдыргыз. Мольберт белән җир шары буйлап дип атала. Ул Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан оештырылган икән. Әфәрин кызлар, әфәрин, булдырасыз.
Студиябыз кунагы дуслар, шибәр мөләем, талантлы җырчы кызыбыз, әле шуңа карабастан минем коллегам бит әле ул. Алина Каримова үзе бездә. Саулармысыз дуслар, исәнмесез? Исәннәрмесез? Исән сау килеп җиттегез? Әйе, Аллага шөкер. Менә бит. Ашкынып килеп җиттем. Әллә соңга калам дип уйладыгыз? Кунаклар килгән иде, шулай туры килде. Иң мөһиме килеп җиттек, һәм инде менә карап торам да костюмнарга бик пардан гына матур гына басып торабыз, име бит? Сизгәнмен. Әйтерсең лә алдан сөйләштек, менә Әйе шул. Алдан сөйләшмәдек туганнар, шулайрак туры килде безнең уй фикерләребез менә шул. Ничек соң менә Азат Каримовның тормыш иптәше шулай бит? Әйе, нәкъ шулай. Аның тормыш иптәше булу җиңелме, рәхәтме, авырмы, әле сез бергә эшлисез бит, өйдә дә бергә, эштә дә бергә, ничегрәк ул мен? Менә бүген мин бер үзем басып торам, миңа шундый сәер. Без шундый күнеккән бер-беребез белән бергә алып барабыз, бергә җырлыйбыз. Әйтәм бит сәер миңа. Яралайса 5 минут кына мин алып барырмын синең белән. Хит парадта Сарман җыры белән катнашасың. Менә Сарман синең туган ягың дип беләм, шулай бит? Әйе, Сарман районы Сарайлы авылы кызы мин. Инде күптәнге хыялым Аллага шөкер чынга ашты. Сарманыбызның горур улларына зур рәхмәтләремне әйтәсем килә, хыялымны чынга ашырганнары өчен. Менә бит. Сәхнәдә ничә ел инде? Ой, сәхнәдә кичкенәдән үк җырлап йөрим инде мин. Дөресен әйткәндә санаганым юк. Менә профессиональ. Менә гомумән профессиональ сәхнәгә баскан вакытта һәр җырчы ниндидер бер хит җыры белән үсеп китә, шулай бит? Әйе, менә шушы адымнарны башласак, менә мин беләм, мәсәлән, сезне бер 5 ел дәврендә. Юк, 5 ел гына түгел инде без сәхнәдә 10ннан артыктыр. Уннан артык. 15ләп бар микән кичкенәдән үк санасам инде. Беренче адымнан атлара кемнәр булышты? Гомумән, бәлки укытучылар, аларга рәхмәт сүзләрен җиткереп алырбыз. Беренче адымнарымны рәхмәтемне әйтәсем килә минем үземнең әбиемә, Гөлүсә әбиемә. Ул миңа сәхнәгә этәргеч булды. Һәр вакыт менә шушы җырны җырла кызым, менә шушы җырны җырла дип гел әйтеп торды. Аннан соң әлбәттә үземнең укытучым, Сарманда яшәүче Хәмидуллина Расиха Мөгалләф кызына зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Аның ярдәме белән мин күп кенә конкурсларда катнаштым, урыннар яуладым. Халкыбызның моңлы җырларын өйрәндем. Рәхмәт аңарга. Бик зур рәхмәт сезгә, менә бит. Бүгенге көндә нинди хыял белән янып яшисез? Хыяллар бардыр инде, барыбер. Хыялларны әйтергә ярамый диләр, ул чынга ашмый диләр, шуңа күрә әйтмим. Сер булып калсын, шулай бит. Димәк, иң мөһиме хыяллар бар. Алла берсе әлеге хыяллар амин дигән сәгатенә туры килеп, тормышка ашсын, шулай бит. Амин, амин. Мин беләм, менә Instagramда сез Азат белән бергә икегезгә бер аккаунт алып барасыз, шулай бит. Ничек аерым түгел? Чөнки минем Азат күбрәк сөйләшергә ярата. Ул язышырга анда постлар, җавап бирергә, фотолар куярга бик яратып бетерми дип әйтсәм дә була. Ә мин инде үз өстемә алдым ул эшне. Икебез өчендә җиңелрәк булыр дип, аның да җырларын куям, үземнекен дә, бергә эшләгән вакытларны менә шулай куеп барам. Безгә шулай уңайлырак инде. Дөрес, нәкъ минем хатын да Instagramда ул алып бара. Менә шул. Менә бит ничек. Һәм инде киләчәккә ниндирәк планнар белән яшисез? Киләчәккәме? Әлбәттә инде үзебезнең концертларыбыз белән чыгасы килә. Тамашачыларга күренәсе килә, алып баручылар буларак кына түгел, җырчылар булып таныласы килә безне. Алла берсә, берничә айлардан соң район, авылларда шулай бит концертларын күрергә насыйп булсын, һәм инде Казанда шулай ук сезнең зур концертыгызны күрергә насыйп булсын, безгә дә мәйданларга да, менә шулайрак. Амин, рәхмәт. Бик зур рәхмәт Алина килгәнең өчен. Бик зур рәхмәт, шуннан да алга таба да аралашып яшәргә насыйп булсын. Яңа җырлар, яңа клиплар көтеп калабыз. Һәм матур теләкләреңне әйтеп җибәрсәң, Илләребез тыныч булсын. Һәрбер кешегә дә күңел тынычлыгы телим, сәламәтлек. Барлык борчу мәшәкатьләр сезне урап булсын. Сәламәт булыйк. Амин, амин. Хәзер клип, дуслар, әйдәгез. Туган
Шуның белән лайыклы хитның бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Тапшыру ахырында барлык гүзәл затларны язның матур бәйрәме 8 март белән котлыйсым килә. Кадерләребез, тормышыгыз шатлык белән тулып торсын. Якын кешеләрегез кадерегезне белеп яшәсен. Яз бәйрәме һәммәгезгә дә сәламәтлек, бәхет һәм бәрәкәт алып килсен. Мәйдан каналын карарга онытмагыз. Яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар бирегез. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.